Тән. Дөньядағы иң ғәжәйіп ижад безнең физик пландағы гәүдәбез ул. Ул безгә яшәү тойгысы бирә. Аның аша без мәхәббәтне, ижад шатлыгын тоябыз. Тән булмаса, буларның берәрсен тоя алыр идекме? Мин сездән җирдә булмасагыз, кайда булыр идегез дип сорамыйм. Мин сездән монда, җирдә, әгәр сезнең тәнегез булмаса, буларның һәр кайсын тоя алыр идегезме дип сорыйм. Әгәр сезнең тәнегез әнә шул тылсымлы мизгелләрне тагын да тулырак итеп тоя ала торган булса, әгәр сезнең тәнегез сез хыялланган нәрсәләрне ижад итү мөмкинлеге бирсә, сезгә ошар идеме? Әгәр сез ышанмыйсыз, аны яратмыйсыз, аны ничек бар шулай кабул итмисез икән, тәнегез сезгә аларны ничек бирсен соң? Әгәр объектив булсагыз һәм уйнамыйча гына шын итеп кабул итсәгез, ул чагында бик күп параметрлар ягыннан тәнегезне кабул итмәүгезне танырга туры килер. Кешеләрнең фаҗигаләренең берсе шушыннан гыйбрәт. Кешеләрнең тәннәрен кабул итмичә, аңа зыян салган шаклар яшәшрый. Бу хатын-кызларда бик яхшы күренә. Ябыгам дип, алар төрле ысуллар куллана башлый. Теләсә нинди журналлар укып, шоу карап, алар акылдан шашар дәрәҗәгә җитә. Нәтиҗәдә, еш кына аларның күрем циклы бозыла яки бөтенләй килми башлый. Бу сезнең дөрес юлда булмауыгызны аңлата. Тәнегезне кабул итәргә өйрәнегез. Ул безгә бу дөньяда яшәү, ләззәт алу һәм безнең алда торган бурычларны үтәү мөмкинлеге бирә. Тәнебезне инкар итеп, без үзебездән ул бурычларны хәл итү мөмкинлеген кулдан ычкындырабыз. Бик күп кызыклы нәрсәләрдән колак кагабыз. Безнең тәнебездә кем яши? Әгәр сез мин яшим дип әйтәсез икән, ул чагында сез аны кабул итмичә, аннан читләшәсез. Нәтиҗәдә, сез аның мөмкинлекләреннән тулысынча һәм ахырга кадәр файдалана алмыйсыз. Аның мөмкинлекләре фантастикага тиң. Моны күп тапкырлар расладылар инде. Тән ул җанның кристалл рәвешендәге субстанциясы. Алар бер-берсеннән аерылгысыз. Безнең тәнебез соңгы сызыгына кадәр җаныбызда барган хәрәкәтләрне чагылдыра. Һәрбер җепсел, сөяк, мускул, тәнебезнең һәр күзәнәге шушы мәгълүматны йөртә. Күзләр күңел көзгесе диләр. Бу һич шиксез шулай. Ләкин тән ул мәгълүматны иң вак детальләргә аерып күрсәтә. Тән китап ул. Безгә аны күңелебезне аңлар өчен укырга, өйрәнергә кирәк. Уй блоклар тәнгә ничек языласың? Бик гади итеп. Мисал карап үтик. Әгәр сез тормыш баса дип уйлыйсыз икән, ул иң беренче чиратта сезнең иңнәрегездә һәм муеныгызда шагылачак. Нервлар буйлап, буен һәм җилкәләр өләсенә мускулларны билгеле бер тәртиптә генә кыскартырга мәҗбүр итә торган импульслар килә башлый. Бу процесс көннән-көн кабатланып торачак. Уй бит, эчке аңда яши. Мускуллар өчен шушы рәвешле кыскарту гадәти хәлгә әйләнгәнче һәм алар шушы хәлдә катып калганчы дәвам итәчәк ул.
Күпмедер вакыттан соң җилкәләр һәм муен җиргә таба бөгеләчәк һәм бөкрәйтәчәк. Әйтергә кирәк, бу уй сезнең бөтен скелетыгызга җәеләчәк. Умыртка баганасының торышы үзгәрәчәк. Адымнар авырая, аякларыгыз җирдән сөйрәлеп барган кебек булачак. Муен тирәсендә остеохондроз барлыкка килергә мөмкин. Бил тирәсендә нервлар һәм кан тамырлары кысылуы нәтиҗәсендә мускуллар киеренкелеге барлыкка киләчәк. Чөнки кан матдәләр алмашып продуктларын чыгарып өлгерә алмый башлый. Җиргә таба бөкрәйгән җилкәләр һәм муен, шулай ук тәннең башка өлешләре, баш миенә тормыш авыр, тормыш баса дигән импульсны туктаусыз җибәреп торачак. Бу процесс сез тормыш турындагы уйларыгызны үзгәрткәнче дәвам итә ала. Үзгәрткәч кенә сезнең гәүдә турыячак, авырулар юкка чыгачак. Әгәр сезнең организмда ниндидер проблемалар бар икән, ул ялгыш фикерләү нәтиҗәсе. Фикерләүегезне үзгәртеп, сез теләсә кайсы ширдән котыла аласыз. Теләк кенә булсын. Тибет ламалары кешене дәвалый башлаганчы, башта аның фикерләү рәвешен, яшәү стилен өйрәнәләр. Һәм фикерләрен ни рәвешле итеп үзгәртергә киңәшләрен бирәләр. Шуннан соң гына төп дәвалау курсына керешәләр. Тормыш турында, әйләнә-тирә дөнья турында, кешеләр һәм үзегез турындагы уйларыгызга игътибарлы булырга кирәк. Тискәре образларны тизрәк уңайларына алыштыру ягын карагыз. Тискәре фикерләрегезне яки башкаларның тискәре уйларын сизәсез икән, үзегезгә һәм башкаларга карата түземлелек күрсәтегез. Уңай фикерләү гадәте сездә төпләнеп калганчы вакыт таләп ителә. Кимендә 3 ел кирәк аңа. Гәрчә беренче нәтиҗәләрне сез бик тиз сизгән хәлдә дә. Безнең аң шулай итеп эшли. Нәрсә диярсез сез? Бик озак. Ләкин сайлагыз. Тискәре фикерләү рәвешен дәвам иттереп, проблемаларга юл куяргамы? Әллә уңай фикерләргә өйрәнеп, гомернең калган өлешен гармониялы итеп үткәрергәме? Үзегез турында кайгыртырга өйрәнегез. Тәнегезне тиешенчә ял иттерегез, кирәк кадәр ашагыз, физик күнегүләр башкарыгыз, күңел ачыгыз, интим мөнәсәбәтләр булдырыгыз, тормыш шартларын яхшыртыгыз, үзегезне тыңлагыз, тәнегез үзегезнеке, үзегезгә нәрсә кирәген сездән дә яхшырак белүче кеше юк. Сезгә бер нинди абруйлы кешеләр дә ярдәм итмәскә мөмкин. Хәтта тупикка алып керүләре дә ихтимал. Чөнки алар үз тормышлары белән яшәгән, үз юлларын үткән һәм ашышларын сезнең белән бүлешкән генә. Сезнең эш үз юлыгызны табу. Шуңа да үзегезгә колак салыгыз. Блоклар көч капкалары ул. Тәнегезнең кайсыда бер өлешен кабул итмисез икән, сез күңелегезнең дә блок яши торган өлешен кабул итмисез дигән сүз. Шул рәвешле сез аны хәл итмисез. Сездән бер генә нәрсә таләп ителә. Үзегезгә танкыйт күзлегеннән карагыз. Үзегездә нәрсәне кабул итмисез, шуны кабул итү өстендә эшләгез. Бу үзегезне яратуның башы булачак. Сезнең кайсы да бер җирегездә
Май катламы бармы? Май катламы тышкы дөньядан саклану чарасы ул. Сез нәрсәдән сакланасыз? Тәнегезнең кайсы урыны артыгы белән ябык? Ничек һәм ни өчен сез бу дөньяның бүләкләрен кабул итмисез? Даими рәвештә нинди дә булса блокка юлыгып, сез аны җимерү көченә ия була барасыз һәм ахыр чиктә ул куркудан кутыласыз. Сез тагын да көчлерәк буласыз. Дөньяга таба тагын бер адым ясыйсыз. Аның белән берләшү өчен тагын бер адым атлыйсыз. Һәм бу көчне сез балалары кызга да тапшырып калдырачаксыз. Уйларны анализлар алдыннан сезнең кешеләр белән үзара мөнәсәбәтләрегездәге бер кызыклы моментны билгеләп китәр идем. Бигрәк тә якын кешеләрегез белән. Әйтегез әле, әгәр сезгә кайгырты җитмәгән кебек тоела башласа, үзегезгә игътибар иттерүнең иң нәтиҗәле юлы нинди? Авыру. Кеше үзенә нинди дә булса хроник шир уйлап табып, тирәендәгеләренең игътибарын җәлеп итү өчен аны күпертеп йөрүен читтән күзәтү бик кызыклы. Кешеләр, бигрәк тә балалар, бу хикмәтнең осталары. Әнә шул рәвешле игътибар һәм кайгырту өмет итеп, бер-берсе белән манипуляциялиләр. Шынлыкта, безнең бер-беребезгә караты яратуыбыз һәм игътибарыбыз җитәрлек. Бары тик аны күрә белергә генә кирәк. Кеше гаҗәеп зат. Үзегезгә игътибар итсеннәр өчен сез моннан еш файдаланасызмы? Бу темага шикләүче инануларга мисаллар. Тәнем турында уйларга минем вакытым юк. Мин үземне һәм тәнемне яратмыйм. Мин тәнемдә нәрсәне дә булса үзгәртеп булуына ышанмыйм. Мин нәрсәдән башларга белмим. Мин артык ялкау. Мин һәр вакыт ширлим. Һәм бу халәттән берничек тә чыга алмыйм. Мин арыдым. Һәм бер нәрсә дә эшлисем килми. Хәзер тыныч кына үзегезгә туры килә торган шикләүче инануны эзләгез. Хәзер югарыда китерелгән шикләүче инануларга яңа фикер мисаллары. Тәнем турында уйларга минем вакытым юк. Яңа фикер. Нәкъ менә тәнем миңа имин тормыш тәэмин итә. Мин үземне һәм тәнемне яратмыйм. Яңа фикер. Тәнем минем йортым. Мин үземне кабул итәргә һәм яратырга өйрәнәм. Мин тәнемдә нәрсәне дә булса үзгәртеп булуына ышанмыйм. Яңа фикер. Минем фикерләү рәвешем тәнемдәге процессларны билгели. Мин үзем ия булырга теләгән нәрсәләрнең уй образларын төзим һәм аны тормышыма кертәм. Мин нәрсәдән башларга белмим. Яңа фикер. Мин үземә ошый торган эшләр белән генә шөгыльләнә башлыйм һәм үзем теләгән кадәр шөгыльләнәм. Мин артык ялкау. Яңа фикер. Мин тәнем турында кайгырта башлар өчен көч туплау турында уйлыйм. Мин һәр вакыт ширлим һәм бу халәттән берничек тә чыга алмыйм. Яңа фикер. Мин тормыштан тәм табарга өйрәнәм. Мин үземә ошый торган эшләрне башкарырга өйрәнәм. Миңа кешеләрнең һәм якыннарымның игътибары һәм яратуы җитә. Мин арыдым һәм бер нәрсәдә эшлисем килми. Яңа фикер.
Бер нәрсәдә эшләмәсәм, хәлем начарланачак кына. Әкрен-әкрен хәрәкәт итеп, булдыра алган кадәр көч куеп, мин эшләремә кирәкле юнәлеш бирәм. Хәзер тыныч кына үзегезнең шикләүче инануыгызга алмашка яңа фикер уйлагыз. Шөгыльләр режимын игътибар белән төзегез. Берәүне дә тыңламагыз, үзегезне генә тыңлагыз. Планнарыгызны берәүгә дә сөйләмәгез. Һәм җитәрлек дәрәҗәдә эчке көч тупламыйча торып, күнегүләрне башламагыз. Беренче очракта кешеләр сездән көләргә, урынсызга тәнкыйть сүзләре ышкындырырга мөмкин, һәм сезнең көчегез таралу куркынычы бар. Кешеләр яшь кына нәрсә эшләгәннәрен белми. Икенче очракта артыгы белән шөгыльләнеп ташлап, көчегезне юкка сарыф итүегез ихтимал. Әкрен-әкрен килегез моңа. Моның өчен ел үтсен, хәтта күбрәк тә булырга мөмкин. Ахыр чиктә сез барыбер оташаксыз.